Başı bilen. Boş bilen bir kere. Ayı mı? Şahinur turunda men ko'p söyley alam. Çünkü biz onun bilan bir klassda o'qib, birga universitetga kelib, birga Rechnoy vokzalining kutuv zalında yuqlab imtihonlar verib yurgan malaylar 66-yılda. Şahinur şın ma'nosida izgi jon edi. Şahinur kibik yozuvchilar muayyan so'nggi magikandir deb o'ylayman men ana adabiyot dunyosida. O'zi uchun hech bir vaqtda, mana men rais bo'lib ishlagan vaqtda da, ol o'rinbosarim bo'lib ishlagan vaqtda da, o'zi uchun narsada bo'lsa so'raganin, narsadan da bo'lsa zo'rlanganin men xatirlamayman. Har vaqtda qiyirsitilganlar uchun, g'ariblar uchun qayg'urtib yurdi. Onun kibik kishilikli, onun kibik izgi jonli kishini men boshqacha bilmayman. Ул минем өчен тау, недосягаемый тау. Шул хәтле бүген кайгылы көн, менә яңгырлы көн. Барсы да чылыйлар, шәлиләр. Шаһинур абый безнең рәттән китте инде. Шаһинур абый беренче чиратта һәр вакыт һәр кемгә ачык күңелле, үзе әллә кайдан килеп исәнләшә торган якты кеше иде. Ул бик язучыларга, каләм ияләренә, әзрәк каләм кыштырдатучыларга да бик хөрмәт белән карый торган, үстереп, үсендерергә яратучы, ничек тә һәр кемне язучылар берлегенә кабул итәргә, кабул иттертергә атлыгып йөрүче шундый мәрхәмәтле кеше иде инде, мәрхәмәтле зат иде. Андый кешеләр дәрәҗәле, шундый олы кешеләр күбрәк булсын иде безнең заманда. Яшьләргә зур үрнәк булып торды. Бөтен халык аның белмим мин аның кешегә авыр сүз әйткәнендә, кырын сүз белән кырын күз белән караганында үрнәк мәктә булсын. Ул поколение китеп бара хәзер. 46-нчы елгылар, 48-нчы елгылар. Аларның гадилеге, менә нарасыйлыгы һәм халык өчен шушы итеп яшәүләре сагындыра. Аның ярата торган бер сүзе бар, рәхмәт дигән сүзе. Рәхмәт дигән сүзе менә һәрбер кешегә дә кирәктер ул сүз. Рәхмәт әйтү. Кешегә рәхмәт әйтә белгән кеше Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтә белә. Менә минем кулымда бик зыялы затлы китап тора, Золотые имена России дигән. Аны менә Петр Фән һәм сәнгать академиясе чыгарды бу энциклопедияны. Һәм монда бөтен Россиянең бөтен шәрәфле исемнәре белән берлектән Шаһинур абыйның да исеме тора. Ул Шаһинур абый Белгәнебезчә инде бик күп китаплар авторы, бик күп иҗат иткән кеше, бик күп кешеләргә изгелек эшләгән кеше. Һәм шулай ук аның менә монда биографиясе бик мәртәбәле итеп язылган, күрсәтелгән. Шаһинур Сафиевич гомере буе үзе өчен яшәмәде, ул халык өчен яшәде, менә шулар яшәде. Аның ул инде берәр сугышта югалганмы, батырлык эшләгәнме, birər tatar balasının исемен ачса, тапса, сабыйларча куаналар иде. Аның өчен ни эшләргә белми чири торган иде. Шуңа күрә дә мин уйлыйм инде, аны инде менә бүген без соңгы елга затабыз, анда миллионлаган әрвахлар калач яеп каршы алыр дип. Андагылар аңа бик зур рәхмәтлеләр. Туган җирләргә кайтмыйча, илне саклап һәлак булган шушы кешеләр Шаһинурны анда бик зурларлар дип уйлыйм. Шуңа күрә дә аның анда урыны зурда җмакта булыр дип уйлыйм. Sağ olun, biz rahmet avarası olsun.